Хәерле көн Татарстан, хәерле көн безнең кадерле яраткан тамашачыларыбыз, газиз милләттәшләребез. Тур эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Бүген 1 декабрь, пәнишәмбе көн. Күтәренке кәеф һәм йөзләребездә елмаю нурын балкытып, кышның 1 көнен каршы алыйк. Көнебез уңышлы һәм нәтиҗәле узсын. Моннан 230 ел элек 1 декабрь көнне математик, неевклид геометриясына нигез салучы Николай Иванович Лобачевский туа. Лобачевский 40 ел дәвамында Император Казан университетында укыта. Шул исәптән 19 ел ректор вазифасын җитәкчелек итә. Аның активлыгы университетны Россиянең алдынгы уку йортлары арасына чыгара. 1 декабрь бөтен дөнья СПИДка каршы көрәш көне. Бу көн ВИЧ инфекциясы таралуын һәм ВИЧ инфекция эпидемиясының афәтле нәтиҗәләрен киметү өчен авыру турында халыкның хәбәрдар булырга тиешлеген искәртү көне булып тора. Шулай ук бүген Россия хоккейы көне. Әлеге бәйрәм 1 тапкыр 2007 елның 1 декабрендә Россия хоккей ассоциациясе президенты Владислав Третьяк инициативасы белән үткәрелә. Россия Советлар Союзының данлы хоккейы варисы. Аның җыелма командасы үзенең профессионаллыгын дөнья чемпионатларында һәм Олимпия уеннарында актив, нәтиҗәле бердәм команда уены белән раслый. Ә без исә үзебезнең яраткан Акбарс хоккейчыларын бәйрәм белән котлыйбыз. Ни кызганыч, кичәге уенда Акбарс бер хоккей клубына 3-6 исәбе белән уттырды. Үзебезнең бездә уйнау да ярдәм итмәде. Мәгълүмат өчен иртәгә Акбарс Локомотив белән уйнаячак. Ә менә көрәшчеләребезгә үз келәмнәрендә бил алышу ярдәм итәрме, юкмы, монысын инде без бу атна азагында көрәш буенча Россия чемпионатын карап белербез. Әзерлек ничек бара? Бу турда студиябыз кунаклары Татарстан көрәш федерациясе башкарма директоры Марсель Таһиров һәм Татарстан чемпионаты җиңүчесе Динар Кәримуллин белән сөйләшербез. Исәнмесез? Хәерле иртә, хөрмәтле кунаклар. Хәерле иртә. Әйе, чынлап та менә безнең күптән түгел генә әле көрәш буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Хәтерлим, 41 районыннан 350 көрәшчебез килгән иде. Марсель әфәнде, менә әйтеп китегезче, чынлап та менә хәзерге вакытта безнең милли көрәш ул ничектер күтәрелешкә бара, шулаймы? Беренчедән безнең республикабызда көрәш белән 5 төрле яшь аермалары 5 төрле булган группага бүлеп әйткәндә 10 меңнән артык кеше шөгыльләнә. 11 мең дип исәплибез. Аннан соң инде ярышларга килгән вакытта безнең менә 2 атналык чемпионат Татарстан беренчелеге үтте. Татарстан беренчелегендә безнең катнашты 41 команда итеп үттегез инде. И менә бу безнең Татарстан ул безнең өчен җомгаклау ярышы булып тора, чөнки календарьга кергән безнең 26 ярыш. Менә шушы 26 ярышның безнең 10-сын без әйтәбез инде рейтинговый турнир. Шушында менә ел дәвамында катнашкан командаларның шушы 10-сын кушканнан соң без җиңүче республиканың шушы әйткәнемчә 5 төрле яшь аермасы белән җиңүчесен билгелибез. Ул шушы көннәрдә билгеләнәчәк. Ә инде Россия чемпионаты ул безнең киләчәктә дөнья беренчелегенә, дөнья кубогына ярышларга сайлап алу ярышлары булып үтә бит инде. Татарстан беренчелеге бик кискен барды, чөнки һәрбер үлчәү авырлыгында әйтик безнең 5, даже 10 кеше теге беренче урынга претендовать итеп көрәш ала. Аларның кешеләре тигез, конкуренция бик кеше булгач, теге судьяларга да бик читен, җиңүчеләрне ачыклау, кайсы вакытларда көрәш вакыты чыккан вакытта да җиңүчеләрне билгеләп булмый. Әйтәсем, бер сүз белән җыеп әйткәндә, көрәш бик әйбәт, бик кискен һәм бик гадел үтте Татарстан беренчелеге. Безнең чемпионнарыбыз билгеле. Командалар арасында беренчелеккә иреште Лаеш командасы. Бу әле тарихта беренче тапкыр дип беләм мин. Икенче урынга безнең инде үзенең көрәшчеләре белән күптәннән таныш булган 70нче еллардан таныш булган Әлмәт командасы. 3нче урында Авиатүлеш, 4нче урынны Теләче көрәшчеләре яулады. Менә Лаеш беренчелеге дип әйтеп киттегез, сез беләм, Динар безнең нәкъ шушы командада Лаештан ул, әйеме Динар? Сез инде 2 тапкыр дөнья чемпионы булган кеше буларак, әлбәттә менә Россия чемпионатында да миңа калса җиңәрбез, шулаймы? Әлбәттә, әзерлек ничек бара менә? Әзерлекләр атнага 5 көн шөгыльләнәбез, иртә белән, кич белән. Безнең 5 чемпион Лаеш командасыннан шул егетләр белән бик каты, ныклап әзерлекләр алып барабыз. Ә үзегез шәхсән ничә яшьтән көрәшә башладыгыз? Мин үзем 7 яшьтән көрәшә башладым.
балалар арасында да бик күп республика ярышлары оттым. Андан соң сез бит әле менә үзегезнең дә тормышыгызны нәкъ спорт белән бәйләгәнсез, әйеме? Хәзерге вакытта да әйтеп үтсәгез, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин үзем балалар шөгыльләндерәм, студентлар, Көрәш Россия Федерациясында шулай ук тренер булып эшлим. Менә без инде алга барып әйтеп узык, 3 һәм 4 декабрь көннәрендә узачак әлеге көрәш. Безнең әйме Россия чемпионаты ул безнең Акбарс көрәш сараенда узачак. Ничек уйлыйсыз, Динар? Үзебезнең көләм ярдәм итәрме? Көч биреп торыр микән сезгә? Үзебездә булгач, теге җанатарлар үзебезнеке, мин думаю, җиңәрбез дип, Алла бирсә, җиңәргә генә инде. Әйе. Үзегезнең менә ниндидер бер ышанугыз бармы сезнең көрәш көләменә чыкканда? Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Аның ярдәме белән җиңәм дип уйлыйм, көч биреп тора менә ниндидер энергетик. Марсель әфәнде, менә кабаттан Россия чемпионатына әйләнеп кайтсак, әйтеп узык әле тагын бер тапкыр 3 һәм 4 декабрь көннәрендә ул безнең узачак Акбарс көрәш сараенда һәм керү ирекле, керү бушлай. Шуңа күрә көрәш яратучылар, без сезне көтеп калабыз. Марсель әфәнде, менә ничә төбәктән көтәсез көрәшчеләрне? Безнең көрәш регистрация узган 45 өлкәсендә Рәсәйнең уйлыйбыз инде 30 регионнан артык көрәшчеләр килер дип көтелә. Һәм инде әлбәттә үзебезнекеләр дә, үзебезнекеләр ничә? Безнең Россия беренчелегенә бит керә только җиңүчеләр генә. Безнең көрәшәчәк 10 көрәшче. Менә Татарстан чемпионатында кем беренчелекне алган? Безнең шушы җегетләр көрәшне, тренировкаларны дәвам иттерделәр. Хәзер менә инде берсекөнгә алар республикадан яклап, шушында чыгыш ясаячаклар. Барлыгы ничә үлчәү авырлыгында? 10 үлчәү авырлыгында була. Безнең гадәттә шулай кергән. Көрәш әйбәт булыр, кискен булыр. Чакырабыз бөтен тамашачыларны, җанатарларны, элекке көрәшчеләрне, кемнәр инде җиңеп бетерә алмаган, икенче, өченче барлык теләүчеләрне ярыш бик кызыклы үтәчәк. Егетләребезгә әлбәттә уңышлар телибез һәм җиңү рухы булсын әлбәттә аларның күңелләрендә һәм барлык тамашачыларыбызны, көрәш яратучыларны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Дидар, сезгә инде уңышлар телибез. Җиңәргә язсын. Сезнең өчен җан атып торабыз. Хөрмәтле тамашачылар, алдагы минутларда безнең студиядә тагын бер кунак булачак. Әлегә Айгөл Хәйригә кушылып, моңланып, җәйнең матур мизгелләрен искә төшерик. Keşke
Әйдә менә булай иттереп, менә монысын ябыштырыйк, менә монысы күбрәк ошады, матур әйеме? Миңа да Әйе. шый. Чынлап та, менә кадерле тамашачылар, минем янәшәмдә бүген бик иҗади кыз, үзе Казан дәүләт медицина университетында белем ала, үзе җырлый, моңа өстәвәле татар телендә төсле һәм матур стикерлар, ягъни наклейкалар ясый. Альмира Хакимуллина үзен иҗади теш табибы дип атый. Сәлам, Альмира, бик шатмын сине күрергә. Барыгызга да исән, сез хәерле иртә. Әйе, менә мин сине гел социаль челтәрләрдән күзәтеп барам, син шул кадәр актив тормыш рәвеше алып барасың, Альмира. Үзең әле шундый иҗат, ничек дип әйтим, җитди һөнәр сайлагансың, ләкин моңа карамастан әле үзең иҗат белән дә шөгыльләнәсең. Нәрсәдән син энергия аласың һәм нәрсә сине илһамландыра? Мин бик тырышам. Беләсез, мин эшсез утырсам, ул мине хәлсезләндерә. Шуңа күрә мин планнар алып барам, ул көндәлек. Шунда бөтен үземнең вакыйгаларымны язып барам, онытмас өчен. Һәм нәрсә мине илһамландыра? Әлбәттә, якын кешеләр. Тиздән мин никах үткәрәм. Котлыйбыз сине. Рәхмәт, бик зур. Менә шулай дип уйлыйм. Гадәттә иртәң ничек башлана син? Син бит менә барысына өлгерергә тиеш. Минем иртә гадәттәгечә башлана. Мин чыгыр алдыннан 1 сәгать алдан торам. Әлбәттә, ашарга үземә әзерлим, ашамыйча китә алмыйм. Энергия кирәк. Һәм үземә көне буе ашар өчен дә ашау әзерлим. Менә яшьләребез истә тотсын моны, әйеме? Димәк, инде эшкә китәр алдыннан әлбәттә тукланырга кирәк. Һәм дөрес итеп тукланырга кирәк. Син моны әлбәттә күрсәтеп барасың. Аннары бераз бизәнәм дә китәм инде. Әйе. Барганда анда чабып, зарядка үзе эшләнә. Аңлашылды. Менә без бит инде декабрь аена кердек, бу инде әлбәттә студентлар өчен кызу урак өсте, имтиханнар, сессия, ябырга кирәк барысында. Син инде беләм, соңгы курста белем аласың. Шуңа күрә инде синең өчен бу әллә ни куркытмыйдыр имтиханнарга әзерлек, әллә барыбер бармы? Әлбәттә бар. Соңгы курста безнең аккредитациянда курс экзаменнары. Менә шуңа күрә үземнең буш вакытымны имтиханнарга әзерләнүгә мин багышлыйм. Тестлар өйрәнәм, китаплар укыйм, ял иткәндә инде иҗат белән шөгыльләнәм. Менә безнең әле беренче курста укучы студентларыбызга син нәрсә киңәш итәр идең? Менә ничек итеп имтихан алдыннан дулкынланмаска, мәсәлән? Мин беренче курста көндәлек алып бара башладым һәм экзамен алдыннан 1 ай алдан мин бөтен сорауларны 25-кә бүлә идем һәм өйрәнә идем һәм 5 көн форс-мажорга калдыра идем. Һәм менә шул 5 көн мине борчылдырмый. Димәк, менә бит бик яхшы лайфхак дип әйтегәндә хәзер замана телендә әйткәндә, һәм инде бик яхшы киңәш. Менә миңа калса, менә шушы син алып килгән стикерларның берәрсен имтихан кагазына ябыштырып куйсаң, һичшиксез 5-ле аласың. Ничек уйлыйсың? Укытучыларга ошамастыр ул. Нишләп алай дисең? Бик матур, бик милли итеп эшләнгән стикерлар. Менә хәзер шушы стикерлар турында да сорыйсым килә. Ничек итеп син менә шушы стикерларны ясау эшенә керештең? Нәрсә этәрде сине? Менә ковид башланганда миңа стоматологиядән заказ килгән инде, стикерлар ясарга балалар өчен. Менә башта шундый стикерлар ясадым мин. Аннары өйдә утырдым да, күрсәтик тамашачыларыбызга да. Мин әйтәм, нигә татар стикерларны эшләмәскә һәм iPad өчен каләм алдым. Һәм беренче стикерларымны ясаган идем, инде ул минем беренче стикерлар. Бик матур. Әйе, булар барысы да татарча матур иттереп эшләнгән стикерлар, менә күңелле яллар дигән әйеме? Аннан соң атна көннәре дә шулай ук барысы да, димәк, инде һәрбер дәфтәреңгә дә ябыштырып чыксаң булган. Планер өчен эшләгән идем мин, көндәлек өчен. Аңлашылды. Сорау булганда бит инде менә ихтыяҗ да туа, сораучылар күпме менә синең мондый стикерларны? Мин стикерларны чыгаргач, аны Instagram челтәргә куйган идем. Башта бик күп сораучылар булды. 1 айда мин 10 мең сумга стикерлар саттым. Аннары инде сорау кимеде. Хәзер айга 1-2 заказ бар, ләкин мин хәзер аны куймыйм Instagramга. Шуңа күрә онытылды дип уйлыйм. Димәк, үз эшеңнән кала, төп эшеңнән кала, син әле менә шулай күңел эшендә иҗат итәсең, әйеме? Әйе, әлбәттә, бу күңел өчен генә. Тагын күңел өчен син нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, Альмира? Мин җырларга яратам, мин эш инструментта уйныйм.
Субханалла, неге инструментларда, неге уен коралларында уйнайсың? Фортепиано, укулеле һәм гитара. Менә шулай. Кем өйрәтте сине әлеге уен коралларында уйнарга? Мин музыка мәктәбен бетердем. Кызыл аттестатка. Укулеле белән, гитара белән үзем шөгыльләндем. Димәк, инде син барыбер менә җитди һөнәр сайласаң да, бәрбер күңелең белән иҗатка тартыласың һәм бу сине илһамландыра дип әйтергә кирәк. Әйе, әлбәттә, медицинада стоматология ул иң иҗади эш. Без тешләр ясыйбыз, матурлыкны ясыйбыз һәм шуңа күрә мин шуны да сайладым да инде. Нәрсә этәрде сине нәкъ менә теш табибы булырга? Минем гаиләдә теш табиблар бар. Минем әти теш табибы, әйе. Нәселдән килә, яме? Ләкин мин барыбер медицинаны сайлар идем. Менә шундый мөмкинлек булгач, мин теш табибын сайладым. Менә син бик матур итеп әйттең, яме? Һәр нәрсәдән ничектер иҗат эшен күрәсең, матурлыкны күрәсең. Тешне дә матур итеп ясарга кирәк бит безгә дип әйтеп куйдың. Әйе. Чынлап та үкенмисеңме менә бу һөнәрне сайлаганга? Юк, бердә үкенмим, миңа бик ошый. Һәм мин шул эш белән, иҗат белән шөгыльләнә алам бер вакытта. Менә безнең әлбәттә инде яшьләр дә карый безнең тапшыруларыбызны. Аларга нәрсә киңәш итәр идең син менә үзләренең булачак һөнәрләрен сайлаганда? Нәрсә киңәш итәр идем? Башта уйларга кирәк. Сез бу эш белән шөгыльләнә аласызмы гомер буе? Яки юкмы? Мин эшли башлаганда, мин беренче, икенче курста инде стоматологияларга бардым һәм карадым. Миңа ошыймы бу эш, ошамыймы? Эшләп тә карадым. Шуңа күрә эшләп карарга кирәк шөгыльне сайлагач. Димәк, инде күңел белән аңларга кирәк һәм шуннан соң инде барысы да яхшы булачак. Бик зур рәхмәт, Альмира, бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Әлбәттә, инде сиңа менә алдагы имтиханнарда бары 5-ләр генә телибез. Алар синең инде дипломыңда бары тик кызыл диплом булсын һәм 5-ләр булсын. Менә шундый теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән сау булашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында милли тапшыруларыбызны карарга онытмагыз.